Ташбайы бұтын алып кеткенде сенің вақытың келді. Yangan yıldızlar arasında en yaktısı sen yana yıldız. Yangan yıldızlar yaktısında en yaktısı sen yana yıldız. İsənmisiz? Siz de MTV telekanalında muzikal reality show Яңа Йылдыз проектын қарайсыз. Менің исемім Гүлназ Сәфәрова. Бүген кастингның 3-ші көне. 3 дистәдән артык катнашучы һәм шул кадәр көтеп алынган мөмкинлек бирәм дигән сүз. Жюри әгъзалары әлеге сүзне кемгә әйттерде, алдагы этапка кемнәр үтер, ә кемнәр төшеп калыр. Biz хәзер кастингка килгән егет-кызлар белән танышуыбызны дәвам иттербез һәм аларны әкрен-әкренләп жюри әгъзалары янына озатырбыз. Алар безнең проектта бишәү. Алар безнең конкурсантларга алга үтәргә мөмкинлекне я бирә, я юк. Алар безнең жюри әгъзалары. Әйдәгез танышабыз. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов. Татарстанның атказанган артисты, Голос телевизион проекты финалисты Эльмира Кәлимуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, күп кенә телевизион проектларның авторы һәм җитәкчесе Лина Арифуллина. Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты, популяр җырчы Әнвәр Нургалиев. Халык язучысы, танылган драматург, шагыйрь, җырчы, автор, башкаручы Зөлфәт Хаким. Yana yıldız. Kızlar türlü tillerde jırlar. Şöyle Şuvaş dilinde de, Mari dilinde de, Udmurt dillerinde de jırları var. Kızlar biz sizge aytыңыз bir нәрсе Udmurt dilinde jırlап күрсәтәбез mi? Кастингка кіріп, сіз бүгін не тілде жырлайсыз кастингта? Татарша жырлыйбыз. Татарша, ә хәзер без сезгә Мариша жырлыйбыз, Мари такмакларын. Әйдәгез, Мари такмаклары махсус Яңа Йылдыз проектында. Киттек. Aizta öderege bailak moralten kostalatena. Aizta öderege bailak moralten kostalatena. Moralatena kostalatena semjerin tavalatena. Moralatena kostalatena semjerin tavalatena. Tugemos sadike show. Сөйләшергә ояла, анда-монда туда-сюда утырталар багана. Кеше яры тартып алып сөя торган замана. Birge çaklar, birge çaklar, birge çaklar, birge ne? Birge çaklar, gel birge ne? Kadrim bilmeyimiz gene.
Зәкәрия төркеме яхшы башлап җибәрдек бит. 3нче көннең кастингын яндырып башлап җибәрдек. Һәрберегезнең эмоцияларын күзәттем. Барыгыз кемдер биеп утырды, кемдер кушылды. Һәрберегездә эмоция сизелде. Лина, я не поняла ваши эмоции. Вам понравилось или нет? Просто никто не может понять мои эмоции, это точно. Но я же слежу за вами. Вы знаете прекрасно. И мне очень нравится все, что вы делаете. Сейчас это просто классный, готовый номер, который можно отправить на международный конкурс. Зачем вам здесь? Что вы здесь будете делать? Просто вопрос. Мы набираемся опыта. Для нас каждое выступление, каждый проект – это новые знакомства, новые возможности, и мы развиваемся таким образом. Знаете, есть такие артисты, которые мотаются по кастингам, и артисты конкурсов, и они забывают об основной сцене. Это ваш вариант? Точно? Тогда отлично. Сіз біздің күнібізді шулай башлап жібердіңіз, сіз бізге шундай эмоциялар бөлек еттіңіз. Біздің бүтін бүгінгі күнібіз шундай матур болып өтсе еді, сіздің жеңіл қолыңыздан. Амин шулай болсын. Бу әзер номер, әзер концерт номері, менә теләсә кайсы концертта чыгып башкарырга мөмкин инде моны. Минем алар чыгып җырлый башлау белән шу минем дә чыгасы килә башлады. Чыгып шул тирәдә йөрергә генә иш. Мин Зәкәрияләрне беләм, мин аларны бик яратам, мин бик шатмын сез бу проектка килгән өчен. Сез безгә кирәк. Сез коллектив буларак та бик нык, сез бер-берегезне сизәсез, тавышларыгыз искиткеч, нинди крутой аранжировка ясадыгыз теге халык җырларыннан, искиткеч, барысы да, теге русча әйткәндә, все в меру, барысы да бар. Кызлар, сезнең тагын бер тапкыр сорау, сезнең үтәсегез килә. Әлбәттә. Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйбыз. Әлбәттә, мөмкинлек бирәбез, үтәбез. Әнвәр, Мин мөмкинлек бирәм. Лина, Безусловно, шанс. Рахмет, спасибо. Эльмира, Мин мөмкинлек бирәм. Айдар. Рәхәтләнеп, мин мөмкинлек бирәм. 5 кеше сезгә мөмкинлек бирде. Рәхмәт, бик зур. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, кызлар, чыгышларыгыз өчен очрашырбыз. Сингл җырлыйсың, Роберт. Ну, армадыңмы менә теге җырлап, төрле конкурсларда катнашып? Дөресен генә әйткәндә, син белгәнчә, менә синнән сорасак, микрофон тотып, концертларны алып барудан туймадыңмы, арамадыңмы? Шулай да мин кичкенә чактан ук шушы җыр белән шөгыльләнәм, шуңа күрә ару талу белмичә. Сез бит әле башка өлкәдә дә эшлисең, теге җыр өлкәсендә генә эшләмисең, шуңа күрә әйтүем теге. Була бит әле 2 параллель өлкәне алып барган кешеләр гадәттә берсенә кирип китәләр, әмма син икесен ничектер алып барырга тырыш. Ну, дөресен генә әйткәндә, авыррак, чөнки бер якка барам дисәң, бер эшне эшлим дисәң, аны тулысынча шумырга кирәк, тулысынча эшләргә кирәк. Шуңа күрә урысча әйткәндә распыляться итсәң, ул бит бернинди эштә килеп чыкмый. Ләкин син тырышасың. Ләкин мин тырышам, шуңа күрә менә күргәнчә шушы конкурска килергә булдым. Белсәң әгәр барда булыр җылы җилләр, исәрләр, көзен киткән асыл кышлар, язын кайтып җитәрләр. Булыр тагын озын юллар, тасмасы гөрләп аккан юлга аша үтәр бәхет басмасы. Очсын бәхет кышым, интекмәсен читлектә. Очсын канат кагып, ул бәхетле иректә. Очсын бәхет кышым, интекмәсен читлектә. Очсын канат кагып, ул бәхетле иректә. Миңа калса, аз генә нәрсәдер җитмәде микән, ачылып, күзләр яну кирәк иде. Ну, минем уйлавымча син теге, менә егетләр җыелышып, гитарга уйнап шулайрак кебегрәк тоелды миңа. Сезнең тавышыгыз матур, әлбәттә, кыяфәтегез дә. Менә репертуар буенча, беләсезме, кастинг ул бит теге 30 секундта син вау эффектны күрсәтергә тиеш. Һәм миңа
Анварга кебек җитмәде. Мин сезне аңламадым. Бу җыр сезнең җаныгызны, фикерләрегезне ачмады. Шуңа күрә мин белмим нәрсә әйтергә. Давайте попробуем сделать одно упражнение. Ну, просто, может быть, вдруг вы как-то проявитесь. Если вас не затруднит, сейчас мы запустим еще фонограмму, еще раз, минус музыку. А представьте, что вся сцена усыпана углем, он горячий. И если вы будете останавливаться, вы получите ожог. Представьте просто, да, актер способен представить воображением эту историю. Чувствуете? Вот сейчас как у вас начинают гореть ноги, потому что сейчас это угли. Гульнас, вы тоже горите, отойдите, пожалуйста. Поэтому, если вас не затруднит, останавливаться нельзя. Поэтому нужно делать разные движения, очень красиво себя представлять. Танец на углях, точнее песня на углях. Давайте, возбудите фантазию, включите энергию, не спите. Я понимаю, что утро, но нельзя так. Если вы пришли, вы должны дать себе шанс, и очень сильный, который должен быть поворотным событием в вашей жизни. А так-то зачем? И мы сидим здесь, уважаемые люди. У вас может быть один момент соединения. Знаете, события в нашей жизни происходят по двум причинам. Та дверь и то время. Откуда вы знаете, может быть, сейчас это ваше время, а вы его безнадежно теряете. Итак, песня на углях. Давайте. Не стоим, абсолютно не стоим. Температура очень высокая. Давайте. Давайте, давайте. Еще. Все горит уже в огне. Нас завлекайте, завлекайте нас. Смотрите на нас, на жюри, смотрите, пожирайте их. Еще, еще. Еще больше. Песня идет. Вон там надо. Эльмира, Эльмира. Гульнас, прекрасная. Достаточно, спасибо. Ну, сейчас что? Драйвово. Че? Драйвово. А что раньше-то, где спал? Почему должна подойти тетя Лина, дать пинок под зад для того, чтобы ты почему-то неожиданно проснулся и сделал себе драйвово? Ты же артист, не я. Мәскәү кешесе эт кешмәй тәмничек бийләр безнең татарлар. Бу Мәскәү киенә бию дип аталар. Шуңа кызык булып китте. Роберт чыгу белән, ул чыгу белән инде ничектер ачылган иде. Ну, тулысынча ачылып бетеп булмый инде. Иң бер номерда, бер ничәләр секундта сүздә, беренче секундтан ук. Шуңа киресенчә мин монда Робертка тиклем булды конкурсантлар. Ясалма хәрәкәтләр белән. Менә кирәк өчен ул, былай борыла кирәк өчен тегеләй эшли. Ә аның йөрәгендә бар, ул ничектер барысында табигый эшли. Тавыш бирә башлыйбыз, жюри әгъзалары мөмкинлек бирәме сиңа? Алга таба үтәргә юкмы? Хәзер беләбез. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм. Әнвәр. Мин дә мөмкинлек бирәм. Лина. Я даю тебе шанс. Эльмира. Мин мөмкинлек бирәм. Айдар. Мин дә Робертка мөмкинлек бирәм. Смотри, вот теперь оправдайся. Потому что после этого упражнения ты только раскрылся. Я дала тебе второй шанс. Другого больше не будет в жизни. Бүген кайтасың, ушак ягасың һәм ушакта бийсең. Килеште? Очрашырбыз Роберт белән. Рәхмәт. Хаят, син язган сүзнең анкетаңда минем уникальлегым җырлауда һәм бер вакытта уйнауда, скрипкада да уйныйм дигән. Чыннан да шулай, мин инде 6 яшьтән музыка мәктәбендә укыдым. Аннан соң колледжны Тукта, әйдә, син әйткәнсең, мин уникаль, чөнки мин параллель эшли алам дигәнсең. Әйдә, син хәзер миңа менә бу мәгълүматны сөйләячәксең, име? Ләкин уйный сөйләячәксең. Килеп чыгачакмы шулай? Мин Хаят музыка көллиятендә укыдым дип. Эшләп карыйбызмы? Эксперимент. Юк, мин аңлатасы идем. Мин два в одном. Мин аңлыйм. Ә син менә хәзер уйнап һәм сөйләп күрсәтә аласыңмы? Сөйләгәндә үзеңә музыкаль сопровождение дип әйтик. Мин бит ияк селкенә алмый скрипканы тотканда. Шуның өчен уйныйм, аннан соң инде сөйлим. Ә җырлаганда да шулай, име? Син башта уйныйсың, аннарысын җырлыйсың. Әйе.
күрәсем. Бик сагындым иргәмен ишем икән, бик күрәсем килә күрәсем. Şekerge söyünür, kızıldan giyinir, bohçamda bu Спасибо, sene. спасибо. Гузель исемле конкурсантыбыз, я думаю, Лина узнала ее, потому что она с первого сезона. Беренче проектта ул безнең үтмәгән иде, һәм менә үзенең көчен сынап карарга дип Гүзәл икенче тапкыр килде. Лина, почему вы остановили? Гузель, ничего не поменялось. Абсолютно. Все точно так же, как и было. Даже, на мой взгляд, вокал стал еще хуже. Если вы позиционируете себя со скрипкой, помните, я вам говорила, это должно быть в дуэте. Строчка вокальная, строчка скрипки, что-то еще. Сейчас это просто, я сама себе подыгрываю почему-то в каких-то паузах. Я вам тогда говорила, если это номер, а из этого можно сделать офигительный номер, у вас это не получается опять. Ну, ровно год прошел, в принципе, можно было что-то подумать на эту тему. Жырдагын уңышлы, теге выигрышный. Мында мөмкинлекләре дә бар, аның сәләте дә бар. Әмма менә эффекты юк бит. Матур сүздә юк. Сәхнәне яктыртасың, бизисең. Бу скрипка инде үтерә, үзәкләрне өзә. Скрипканы бик яратам. Матур итеп, күңел итеп уйныйсың, елмаясың. Ну, менә җырга килгәндә әзрәк кенә җитеп җитми шул. Әллә скрипка комачаулый, әллә чынлап та репертуар, белмим. Шуңа начар дип тә әйтмим. Уйлыйм инде. Ну, син бердә елмаюыңны әзәйтмәкән бетмә, ул сиңа бик килешә. Ул һәрвакыт сиңа ярдәм итсен. Мин Гүзәлне беләм, мин аны күзәтеп тә барам, но мин уйлаганым, Гүзәл, син чыгарсың да, шу безне аударырсың дип. Чөнки концертта син икенчесе. Әле курктыңмы син, нәрсә булгандыр, чынлап та хәзер ялт итеп килеп чыктың. Үзең матурсың, уйнавың да, күлмәкләр дә. Миңа калса әзрәк куркып калдың бугай. Музыкант буларак форма буенча миңа барысы да ошады. Әмма дә ләкин скрипка үзенә теге күбрәк игътибар алды. Мин сезне скрипачка буларак күбрәк күрәм. Вокал буенча сез каядыр югалдыгыз. Шуңа күрә мин менә аптырап калдым. Ничек шулай булды, белмим. Гүзәл, бу проектның дәвамы булыр әле, Алла берсә, киләчәктә дә. Ярыймы? Бүгенгә мөмкинлек бирмим. Эльмира, Кызганыч мөмкинлек бирмим. Лина, Я не даю вам шанс. Әнвәр, Мин бирәм мөмкинлек. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм. Жюри әгъзаларының икесе сиңа мөмкинлек бирде, өчесе юк дип әйтте. Рәхмәт, Гүзәл. Азали, беләсеңме, анкетаңда кайсы пункт миңа бигрәк тә күбрәк ошады? Яраткан артистларыгыз дигән шундый бүлек бар иде анда, әйеме? Эльмира Калимуллина, Филүс Кахыров, тагын кемнәр бар? Гөлназ Сәфәрова бар иде, шуңа күрә Азали инде миңа ошый. Туган якның назлы кычагы, кайта мәлиемли язлар җиткәч, шау чәчәккә шуңгач тау ягы. Язы кичтә җырлап узам әле, яшь чакларны искә төшереп, шомыртларын кычып, синнәрен үбеп, сөйк хисләреннән исереп. Язы кичтә җырлап узам әле, яшь чакларны искә төшереп, шомыртларын кычып, синнәрен үбеп, сөйк хисләреннән исереп. Сезгә ничә яшь? 18. Ой. Минем хәзер тормышымда шундый позиция. Мин үземә компромисс бирмим. Менә Русча әйткәндә здесь и сейчас. Һәм һәрбер кешенең вакыты булырга тиеш. Сезнең менә тавышыгыз бар әлбәттә. Минемчә вакытыгыз әле җитмәгән бу проектка. Сез
бик зур афәрин килгән өчен, теге опыт алырга да, катнашырга да. Тагын нинди җырларны җырлыйсыз сез? Инглиз телендә Мәсәлән, First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never leave without you by Это my не ваша side. песня. Это не ваша песня. Если петь, извини, Эльмира, можно? Если петь, то, пожалуйста, английскую очень медленную. Можно на аргентинском? Но медленную. Женскую, такую Да. девичью, немножко такую женственную. Боюсь слово сексуальное произносить, не знаю, как произносить вас на канале. Но именно вот такую вкусную, такую очень тонкую, утонченную. Не вот это вот... Viera mi muero de amor si no estás. Me muero y no puedo esperar. El que Медленнее. vuelvas de nuevo aquí. Junto a mí con tus besos. Es que me muero de amor si no estás. Me muero y no... Отлично. икенче кеше җырлый хәзер. Так, Репертуар я сегодня буенча. добрая. Я сегодня добрая. Әйе. Рәхмәт. Яшь булуңа карамастан шундай талантлысың. Менә әле соңгы тапкыр җырлагач мин ошады. Бер татарчасында бәлки җыры туры килмәгәндер. Татарча вариантында эчтәлеге яхшы иде, Зөлфәт әфәнде, нәрсә диярсез? İştelik yoksa iyi Argentinçadagın işteligi big ошады мен Ошадымы сезгә? аңламагач. Шулай ук туган авыл турында иде ул. Мин мөмкинчелек биреп карыйм әле. Рәхмәт, Эльмира. Мин мөмкинлек бирмим. Лина. Вам нужно поговорить сама с собой, что вам нужно. И вам этот проект не нужен. Потому что задания будут не те, вы проявляться себя будете неправильно. Поэтому для того, чтобы вас спасти, в буквальном смысле этого слова, я вам шанса не даю. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирмим. Зөлфәт әфәнде. Мин бирә алмыйм мөмкинлек. 5 кешенең 4-се Азалия сиңа мөмкинлек бирә алмыйбыз дип әйттеләр. Шуңа күрә без синең белән әлеге проектта саубуллашабыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Әгәр дә менә тиз генә нәрсәдер күрсәтсәләр, импровизацияләргә әзермесен? Бию буенча яки җыр? Бию буенча. Әлбәттә, күрсәтәм. Жюри әгъзалары нәрсә әйтә, шуны эшлисе туры килә инде. Безнең камера аламы? Әйтегез, беренде тыпырдап, татарча берничә хәрәкәт. Аякларыңны менә ачыбрак куй, күрсәтеп. Молодец, Эльнара. Мин хәтта сонарга да өлгермәдем, мин хәтта музыка диергә дә өлгермәдем. Улар шал бии башлады. Эльнара жюри әгъзалары янында да үзеңне бар тик яхшы яктан гына күрсәт. Алар хәзер 4 күз белән сине көтеп утыра, шуңа күрә рәхим ит, жюри әгъзалары янына озатабыз. Yanda şunday rəxət mingə Sinin yanda yaktı dünləri Sinin belən ötkərirgə yolsam Ömrümün qalğan günləri Durmuş yolun birgə ötərişim Varım itib seni yolun birgə ötərişim Varım itib seni sayladım Göz aldımdan biraz yoğalsam sen Üzgələrin aziz şonlarım Беренчедән, субтонда җырлаганда энергетика әлбәттә булырга тиеш, катырак булырга тиеш. Сез субтонны алгач, тавышны прям микрофонга лазер кебек җырларга тиешсез. Беренче дә ишетелми. Сүзләре дә мин аңламадым. Мәсәлән, шул ук субтон.
Иң беренче шуны әйтәсе килә, менә сезнең менә хәзер җырлаган менә сезнең тавыш белән менә аккомпанемент бөтенләй тәңгәл килми. Сезнең менә бу тавыш белән менә Илмира әйткәнчә микрофонга якын менә сулыш белән җырлап, менә сулышыгыз белән җырлап, акустик гитаралар белән генә җырларга тиеш идегез шикелле тоелды миңа. Бу аккомпанемент бөтенләй ул каядыр яңгырый, чыннан да каядыр яңгырый ул менә. Сез каядыр монда теге тавык сабат жугандагы шикелле генә җырладыгыз. Кухняда теге чәй эчкәннән соң чынаяклы жуганда шикелле генә җырладыгыз. Мин күпчелек пешергәндә җырлый башлыйм. Хатын юганда. Шуннан юганда. Җырлый. Ашага җырлый. Ашага инде күңеллерәк музыкаль композициялар китә. Ничек безнең конкурсантыбызның чыгышы, синең бәяң? Ну, миңа калса, менә чибәрлегең, күлмәк. Менә зифа буең, озын чәчләр, просто уж китәрлек. Менә беренче куплетта мин сиңа ышандым. Мин таң калдым. Шуннан соң уже син ничек урысча әйткәндә развалилась менә припевта, уже шандырмадың. Мин сиңа уже ышанмадым. Башта ышандым, шуннан ышанмадым. Инлар миңа шулай тоелды, үзең өчен генә җырлаган күк булды. Менә үзеңә өчен генә менә. Барбер җиткерәсе килә. Син бит сәхнәдә тамашачыларга җиткерәсе килә. Залда кешеләр утыра. Без бит шулай ук тамашачы. Ул кайга әйтәләр, ул үзең өчен генә җырла, ул барып җитә дип. Бу елсы барып җитмәде. Ильнара, вы не видели, как мы реагировали? Ну, я была, получается, в моменте, пела и не успевала, честно говоря, посмотреть. Но если бы были в моменте, тогда вы были бы нам даже спеть на 200%. А вы были не в моменте. А мы, на самом деле, наверное, уже где-то после первой строчки, здесь сидят очень высококвалифицированные люди, поняли о том, что вы вот так и будете петь. Вы даже, знаете, как бывает в песне, надо захватить внимание первые 30 секунд. Артист должен просто выйти из платья вашего красивого, но увлечь нас первые 30 секунд. Потому что на самом деле, вот то, что я вас слушала, это долго, я останавливаю раньше. Просто из уважения к вам. Давала все время шанс, ну давай еще, давай, раскручивайся, ну что-нибудь сделай. Вы не сделали. Вам надо выйти из зоны комфорта, моя дорогая, для того, чтобы что-то у вас получилось. Biz тавыш бирүгә күчәбез. Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйбыз. Мин мөмкинлек бирмим. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирмим. Лина. Я не даю вам шанс. Эльмира. Мин мөмкинлек бирмим. Айдар. Мин дә мөмкинлек бирә алмыйм. Иллары сиңа барысын да аңлаттылар, юк дип кенә әйтмәделәр, фикерләрен җиткерделәр, киңәшләре белән бүлештеләр. Без синең белән әлеге проектта сау булашабыз. Рахмәт бик зур. Ни өчен сез бу кастингка килдегез? Сез бит инде җырлыйсыз, клиплар төшерәсез, хәтта соңгы җырыгыз Айдар Галимов белән башкарылган дуэт. Дуэт буламы, дуэт? Сез фит була. Миңа бик ошый. Мин аны тыңлыйм, анда заманчалыкта бар, анда Айдар Галимовның тавышы да килеп кушылгач, ушундый симбиоз килеп чыккан, именно искиткеч. Нәрсә кирәк сезгә бу кастинг? Үзебезнең иҗатыбыз белән таныштырасыбыз килә, тамашачыларыбызны, яшь буыннарны дип әйтәсез. Әле белми калгандар. Әйе. Теге фит өчен бик зур рәхмәт. Знаете, уважаемые коллеги, я хочу прервать выступление этой группы, уважаемые, по той простой причине. Посмотрите, пожалуйста, на нас, как мы одеты. У нас все наглаженные рубашки. Я вон костюмы притащила, Эльмира, вот как уважаемые коллеги одеты. Почему вы позволяете выйти сюда перед нами в мятых брюках? Будьте любезны, пройдите, пожалуйста, за кулисы, приведите себя в порядок и потом возвращайтесь. Давайте. Сез танышырга әзерме? Конкурсантыбызның исеме Алия. Ул Башкортстаннан, ул кияүдә, 2 бала үстерә. Ул голос проектында катнашырга тели. Ул мультфильмнарны тавышландырырга тели. Син шундый зур анкета язгансың, шундый күп итеп язгансың һәм син бик позитив кешегә охшап торасың. Мин бик позитив кеше. Мин яратам җырларга, җырман, спорт белән шөгыльләнәм. Балаларны үстерәм. Тормыш иптәшемне яратам. Без ял итәргә барабыз, актив булабыз.
яратырга сиңа тиңдәр булмаганны хыял димен ләкин телим син хыял минем җаным ә мин сиңа кем синең шәүләңдә барсы үткәндә син беренче син бердән бер инде югалтам дип белмәдем уйланып һәр тарафтан эзләдем тик сине эзләде күзләрем син киттең югалдың мин синсез калдым бәйләмә җитәр Башта чыкканда нетебрәк куйган идем, куркыбрак Алия өчен. Оннан ул ничектер кирип китте үзе һәм үзе артыннан безне ияртте. Миңа калса, мине инде ияртте, башкалар өчен әйтә алмыйм. Шуңа күрә кызганыч җырлап бетереп булмады. Алия, җырлап бетергәй моны. Җырлап бетерәйемме? Бетер әле. Эзләде күзләрем югалдың мин синсез калдым бәйләмә җитәр Молодец. Вокал буенча техник яктан искиткеч. Барысы да бар, теге субтоны, полное смыкание, ничексез филигранны бер техникадан икенче техникага керәсез. Безнең татар эстрадасында шундый җырчылар күп түгел. Безнең теге Алина Шәрипҗанова, ул теге опера җырларга да, татар халык җырларында барысында җырлый. Сезнең дә шундый потенциал бик көчле. У нас вообще в шоу-бизнесе, вообще в нашей стране такой жанр, как дива, он вообще не очень развит. Ну, потому что нет певиц достойных, которые могут так выглядеть красиво и так величественно, как царицы. Плюс, конечно, нет репертуара, ну, потому что там Селин Дион и так далее, это у нас в стране не будет, 100%. Для этого должны быть другие мозги. Но знаете, у вас хорошая вокальная культура. Вы, вот на мой взгляд, сейчас сижу и думаю, а вдруг из вас получится вот такая дива? Почему бы и нет? И вдруг я вот так сижу, думаю, не дам сейчас шанс, и дивы в стране не будет. Поэтому я за то, чтобы вы были в проекте, и вдруг получится из вас реальная та дива, которая вот, ну, этого жанра не хватает. У нас как-то все прыгают, бегают, скачут, все что угодно делают, но вот так вот, чтобы вот просто спела, просто стояла, этого нет. Вдруг у вас будет такой шанс? Монда күренеп тора, яхшы педагог белән эшләгәндә әллә нинди мөмкинлекләре бар, әллә нәрсәләр майтара аласыз. Миңа менә җыр турында әйтәсе килә, ничектер бу кем язган җыр, нинди җыр? Бу җырны мин үзем яздым. Менә гафу итегез име, җыр язу әйбәт, әмма менә бар бит әле татар теле дигән зур бик төшенчә. Эзләде күңел дип җырлау ул безнеңчә түгел инде ул. Эзләде күңел. Менә ул басымнарга игътибар итәргә кирәк. Мин Алиягә мөмкинлек бирәм. Эльмира? Әлбәттә мөмкинлек бирәм. Эллина? Я даю вам шанс. Әнвәр? Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде? Мөмкинлек бирәм. Барысы бер тавыштан сиңа мөмкинлек бирде. Алия, киләсе турда синең белән очрашырбыз. Сені мұнда көру, бәхет миңа елмая, бүгін бола қызу, уақыт бұзмасын зая. Башқалар бәйләнә, башларым мәйләнә, аларны ялы жайлы, ләкин дарта мине, сиңа таба. Әллә, ұтсаласың йөрәгемә, қан басымы күтәрелә, айға қадір мінә, Йөрәк яныңа барам, сиңа ашқынам, күңел
Күңелемдә ул Шикләр юк туры карап сиңа таба барам. Барам мин барам. Ул күрә, ул белә, ул көлә. Барам мин барам. Алар күрә, алар белә, алар көлә. Барам да тарам. Мистер башны әйләндерә безне көтә манамара. Син бүген тибәрди арыяна. Истага фотоны әләләмә әйдә. Тиреләмә кел артыннан ерелден дип уйлама. Мөһим сорау озак көтелмәс синең иза булуыңны беләм. Сүзсіз генә барабан белән генә дәген бейіп була бит. Шуңа күрә монда мин дә әйтә алмыйм. Бәлки мин Мне 300 лет я выполз из тьмы дип җырлыйлар бит әле. Бәлки мин шул нидәндер теге карттыр бәлки. Әмма бу жанрны, бу сәнгатьне мин яратам, кабул итәм. Әмма аның сыйфатлысын һәм миңа сүзләр аңлашырга тиеш. Бу бик тырыш егетләр. Бу егетләр бик иҗади егетләр. Армияда булганнармы? Мына алар әле армияда кебек эшлиләр, армияда кебек спортзалда да эшлиләр, студияда эшлиләр. Үз күрәсезме? Биюләрне былай гына бит теләсә нәрсә генә эшләп алай гына булмый. Алар күренеп тора, куелган биюләр һәм чынлап та шөгыльләнгән икәннәре күренеп тора. Военком беләме буларны? Военком куйган биюләр бит инде. Военком үзе куйган. В отличие от моих коллег восторженных, мне не понравилось. Ну, понятно, да. Смотрите, объясню почему, у меня есть аргументы очень четкие. Вы претендуете на бойс-группы. Примеров сейчас много. Ну, там моя любимая BTS, к примеру, да. В чем их кайф? Они это делают легко. Они все, что происходит на сцене, поют, танцуют, существуют. Они делают это, как будто им это все равно. Вы же, у вас это физкультура, вы поворачиваете, шуруетесь, ноги шуруете, у вас так все это серьезно, вас так много. И отсюда пропадает какая-то манкость, такая группа мальчиковой. У вас все по-серьезному, понимаете? Нельзя так это делать. Должно быть все такое, ну типа, деточка, сейчас я станцую, сейчас я спою. А у вас все прям, знаете, такой академгородок. Мин дулкынланып һәм шатланып аларга мөмкинлек бирәм. Эльмира. Мин мөмкинлек бирәм. Лина. Я даю вам шанс. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм. Бишесе дә мөмкинлек бирде, димәк, алдагы турда очрашырбыз. Күрешкәнчегә хәтле. Безнең караш! Илин нәрсәгә кирәк сиңа бу бәйгедә катнашу? Бу минем зур хыялым балачактан. Мин бер качан да мондый конкурсларда катнашмадым. Мин иң бәхетле кеше. Бүген мин монда искиткеч кешеләр белән янәшә. Бу вакыт минем өчен иң кадерле. Каяфедәңә карап хәзер син безгә шундый җыр бирерсең дип әйме? Ну, когда бу безгә танылган аранжировка чыккач, минем мәсәлән күңелем төште. Ничә бая Лина әйтте бит, ну, сексуальный бер җыр кирәк иде монда. Монда күлмәккә. Нельзя такое слово говорить, да? Слово сексуальный, как его заменить на татарский? Хәзер юк, Зөлфәт әфәндедән сорыйбыз, нишләп, нинди сүз белән алыштырып була? Сексуаль сүзен нинди сүз белән алыштырып була? Эфирдан әйтә торган түгел. Айдар.
Не, уфтанма җыры не ошамыймы сезгә бөтен халык кушылып балалар да җырлый аны хәзер, картлар да җырлый. Юк, җырласын. Даже мин дә җырлыйм. Син дә җырлый. Даже я уже пою. Бәлки Элина шуңа өмет иткәндер. Менә бу җырны барысы да беләләр, кушылып җырларлар. Шуңа күрә Ул нинди гадәт соң, ул нинди мода ул аңламыйм. Менә Башкортстаннан киләләр дә безгә татарларга уфтанмаска кушалар. Как будто без монда белмибез нишләргә кирәк икән. Уфтанма, кайгырма, фәлән итмә, төгән итмә. Бу төрүне дә аңладык без. Моннан барып Башкортстанга бер җырчыбыздан алай акыл өйрәтеп биргән. Зөлфат аба әйтергә әйтәбез, Татарстанда бер кайчан да уфтанмыйбыз ди. На мой взгляд, очень разные вокальные техники, разные вокальные культуры. И это, честно говоря, меня немножко подламывает. Ну, потому что я не понимаю, то ли вы народная, то ли вы, так сказать, больше в сторону эстрады, то ли чуть-чуть иногда какие-то объемные классические нотки появляются. Вот эта пестрота вокальной культуры, она не дает точное понимание, кто вы, да, то есть не дает аудиторию. Вываливается все. Вот мне хотелось бы немножечко все-таки какую-то собранную историю. Вот, на мой взгляд, вот это. Нужно просто позаниматься. Сезнең шундый тавышыгыз калын. Һәм менә Иртә буран, кичтә буран. Менә шундый җырны җырласагыз, мин сезгә әлбәттә мөмкинлек бирер идем. Бер секундта. Чөнки ул сезнең табигати үзенчәлекне күрсәтә. Уфтанманы бөтен кеше җырлый. Ну, бөтен кеше җырлый. Сез уникаль. Сезнең үзенчәлегез бар, тавышыгыз бар. Инде тавыш бирүгә күчик, Элина алга таба үтә алырмы, юкмы? Барысы да сездән тора. Башлыйбыз Зөлфәт әфәнде сездән. Мин мөмкинлек бирмим. Әнвәр. Мин дә мөмкинлек бирмим. Элина. Я не даю вам шанс. Эльмира. Мин мөмкинлек бирмим. Айдар. Ну, Элина бөтенләй күңеле төшеп Башкортстанга кайтып китмәсен өчен мин мөмкинлек бирәм Элинага. Бер үзем булсам да. Айдар мөмкинлек бирде, ләкин 5 жюри әгъзасының 4-се Элина сиңа юк дип әйтте, шуңа күрә без синең белән әлеге проектта саубуллашабыз. Ни өчен сиңа опера жанра якынрак? Потому что основную часть своей жизни я связала именно с обучением оперного искусства, академического, классического, и поэтому это для меня очень значимо. Yaratmasın yürekkeyin sakla Kızı kungeli yıllar yarat Aldanmasın kızlar Kuşlar behidi havada Koyda buluzada Kuşlar öz işin topar Benim bəxtim senin yanda ışqanda Qoyda bulsa da Quşlar öz işin tapa Şidlikdə tutma Quşlar bəxti havada Şidlikdə tutulğan Гульназ, у нас предложение. Да. У всех членов жюри голосовать сразу. Голосуем сразу. Шундук тавыш бирүгә күчәбез. Айдар. Мин мөмкинлек бирәм. Эльмира. Мөмкинлек бирәм. Я даю шанс. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм. 5 кеше дә бер юлы сиңа мөмкинлек бирәм дип әйттеләр. Шуңа күрә киләсе турда очрашырбыз синең белән. Гомерләр үтә икән ул Ишем салкын чәй, бәрібір илмайтам бүген Кайгысыз яшататар малай былай гына булам Вакыт китә карама, карама, карама Сез ми яшисең үзеңә карата, карата Тарата бәхет бүләк итә Синең дә шуны көтә, көтә Юк, юк, юк Вакытым ашыкма Синең белән рәхәтлән алмыйм
бара алмыйм, мизгелдә яшә. Мин бер нәрсә дә аңламадым. Рэп булганда сразу же актив артикуляция кирәк. Сез бит үзегез беләсез, микрофонны алдыгыз. Сезнең теге саундчек юк. Яки бардыр, неважно. Микрофонны алдыгыз, сразу же прямо очень близко микрофон. Мин сүзләрен аңламадым, вокал буенча бер нәрсә дә аңламадым. Я не поняла. Тагын без текстка кайтабыз. Ул бит аңлашылырга тиеш. Ул бит менә рэп булгач, ул бит сиңа текст бәреп сиңа менә пульс белән менә биргә тиеш порция. Татарда элек җырлау димәгәннәр, җыр әйтү дигәннәр. Ул да тикмәгә түгелдер. Шулай бит инме? Аның мәгънәсе булырга тиеш. Ул әйтелергә тиеш, барып җитәргә тиеш. Әйдә җырың әйтә торган булганнар. Әйдә җырла дип түгел, мәсәлән. Ул инде революциядан соң менә җырлау киткән. Ләкин текст җегетләр, аңларга тиеш инде. Әйтәм бит, бобиннар белән чыгып бисәгездәген сезгә кызлар гашыйк була инде. Җырламасалар да. Җырламасалар да гашыйк. Шуңа күрә нитеге сүзләр аңлашылсын инде зинһар. Я очень рекомендую вам, пробку от бутылки в следующий раз. Берем пробку в рот, один и второй. Где ваша пробка? Да не в рот совсем. Оставьте ее чуть-чуть. Вот так. И держите. Я жду, он проглотил. И вот теперь читайте ваш первый текст. Тагын бер көн, тагын бер җәй, гомерләр үтә икән ул, ишәм салкын чәй. Еще. Гомерем. Нет, не поняла слово. Гомерем. Нет. Из какого языка это слово? Гомерем. Альта, елмай бүген. Кайгысыз яшә, татар малай гына булам. Стоп, убирай пробку, говори то же самое без пробки. Поехал. Тагын бер көн, тагын бер җәй, гомерләр үтә икән ул, ишәм салкын чәй, бәребер елмай әйтәм бүген. Кайгысыз яшә, татар малай булай гына булам. Значит, смотри, вот это каждый день по 15 минут. Просто каждый день. То же самое делаешь ты, показывать не буду. Мин мөмкинлек бирмим. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирмим. Элина. Я шанс не даю. Эльмира. Мин бирәм мөмкинлек. Айдар. Мин мөмкинлек бирмим. Жюри әгъзаларының 4-се кызганычка каршы мөмкинлек бирмәде. Шуңа күрә егетләр, бу проектта без сезнең белән саубуллашабыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бәйгедә җиңү өчен, яисә бәйгедә жюриның исендә калдыру өчен нәрсә эшләргә кирәк? Төп 3 пункт. Креатив. Әйе. Елмаю. Жюриның туры иттереп күзләренә карарга кирәк. Шатланган шатларда йөрәк җырга тула, күңел кошта яшә күкләргә. Шаярасы килә, елмаясы килә, һәр кемгә, һәр кемгә, һәр кемгә. Иң гүзәл дөньяса, иң матур дөньяса, елмаеп яшигәле җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Вы знаете песню какую-нибудь Анвара? Припевчик какой-нибудь? Артист Боюсь должен. слова перепутать. Ну, на ла-ла-ла. Мин үземдә бу тыймалар. Стоп, подождите. А можете дуэтом вместе? Можно вас попросить? Идите на сцену. Давайте. Это был нежданчик. Только не упади, пожалуйста. Напомните слова. Шаклама, припев только. На ла-ла-ла можете. Давайте, друзья мои, сделаем. А мы на вас посмотрим, как вы работаете в дуэте, потому что у нас одно из заданий будет в нашем конкурсе – дуэтное исполнение. А мы за вами поглядим, как вы работаете. Давай припев, просим припев.
Кучаклама, яратмыйша, кучаклама. Сизем күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгемне яргалама. Белмәгән җырларын мин дә шулай җырлыйм. Мә дип кенә кушылып куям. Ахырда Бу шул очрак, ул бер теге 30 секундның берсендә югалтмады. Менә башыннан ук эләктереп алды. Бу бик шәп сыйфат. Дуэт та матур булды. Миңа ошады. Синең артистичность, эмоциональность, эмоция, артистизм һәм баштан ук эләктереп алып азагына җиткерә белүең. Бу зур нәрсә. Рәхмәт бик зур. Эльмира. Миңа бик ошады. Беренчедән мин күрәм теге бар шундый музыкаль сыйфатлык дигән вокальные мозги. Менә сезнең барысы да туры килгән. Тавышыгызга репертуар килешә. Кыяфәтегез, нинди күлмәк, ничек үзегезне тотасыз, ничек дуэтта сез бер-берегезне сизәсез. Мин канәгать. Мин менә шул бөтен сыйфатларны исәпкә алып, гүзәлгә мөмкинлек бирәм. Эльмира. Мөмкинлек бирәм. Лина. Я даю вам шанс. Әнвәр. Мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм. Рәхим итте алдагы турга гүзәл. Инде иртәгә сайлап алу кастингының соңгы көне. Димәк, көрәш тагы да кызыграк булачак. Ә мин сезгә проектның кагыйдәләрен исегезгә төшерәм. Барлык конкурсантларны карап чыкканнан соң жюри тарафыннан максималь рәвештә тавыш җыйган егет-кызлар гына алдагы турга узачак. Шуңа күрә кемнең күпме тавыш җыйганын саный торыгыз. Ә без сезнең белән бу атнада сау булашабыз. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Бу Яңа Йолдыз проекты булды.